Hürmetli tamашачылар, минем янәшемдә Татарстан Республикасының горурлыгы, минем дустым, Татарстан Республикасының атказанган артисты Илдар Салахов. Илдар, брат, сәлам. Сәлам, Наил, хәерле көн. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Сезне күрергә бик шат. Күптән очрашмаган идек. Аллага шөкер, менә очраштык. Илдар, үзең турында бер-ике сүз әйт әле. Менә син кая тугансың, кая укыдың? Тумышым белән мин Татарстан Республикасының Алабуга шәһәреннән, шунда туып үстем. Әнием минем Мөслим районыннан, әти мәрхүм инде, хәзер Мамадыш районының Арташ авылыннан. Менә шулай алар очрашканнар Алабуга шәһәрендә, һәм без дөньяга килгәнбез. Без 3 бала, музыкаль гаиләдә тәрбияләндек. Әти баянда уйныйдыр, әни җырлыйдыр. Шуңа күрә безнең бүтән өлкә буенча китергә возможность булмагандыр. Шуңа күрә без музыка өлкәсен сайладык күбебез. Мин Алабугада музыка мәктәбендә белем алдым. Минем укытучым Рахматуллин Равил Ахунович иде. Аннан инде мин 14 яшьтә музыка мәктәбен бетергәч, Чаллыда, Чаллы шәһәрендә сәнгать училищесында белем алдым. Син Алабугадан училищега көн сайын автобустан йөрдеңме әллә? Син может хәтердәдер, сөйләгәнмендер инде. Менә шулай көн сайын 14 яшьтә чыгып китеп, көн сайын иртән торасың да. Узак түгел инде, хәзерге ара буенча 20 километр ерак түгел, ләкин ул вакытта ул ничектер автобуслардан начарак йөри. Көн сайын шулай иртән торып, тизрәк баянда заниматься итәргә, укытучы килгәнче, сәгать 7 тулада мин инде заниматься итеп утырадыр идем. Училищеда? Училищеда, Кызык. Шуннан соң мин беләм, инде син Мәскәүгә килеп, Академия Гнесинаха кірдің. Аңа хәтле училищеда укыганда инде ниндидер халыкара конкурсларда, Санкт-Петербургта булган конкурста беренче урын яулап, мине безнең профессор инде Фридрих Липс үзенә чакырды. Һәм мин, экзаменнар биреп инде Рәсәй академиясына укырга кирдем, Гнесина исемендәге. Шул раз Фридрих Липсның классында 5 ел белем алдым, һәм шунда ук 3 ел аспирантурада укыдым. Илдар, шәхси тормышта ничек? Барысы да Аллага шөкер, дип әйтик инде. Минем 3 бала үсә, 2 кыз, 1 малай. Улы кызга инде 11 яшь, уртанчысына, икенче кызга инде 7 яшь, һәм күптән түгел менә 3 ай элек малай туды. Котлыйм. Безнең семьяда нәселнең дәвам итүче дип әйтик инде. Чөнки Салаховлар гаиләсендә әле нәсел дәвам итүче юк иде. Мин беләм, сезнең хатын татар түгел. Татар түгел, ләкин минем белән
күптән аралашкач, тормыш иткәч, ул инде татарча телне белә. Бик камил булмаса да, без өйдә татарча сөйләшергә тырышабыз. Балалар белән мин татарча гына сөйләшәм, кайбер сүзләрне аңламаган сүзләрне әлбәттә әйтәм, ләкин алар әни, әти, андый безнең папа, мама дигән сүз юк. Milli ризыкларны үзең пешерә аласыңмы? Үзем юк. Менә ул яктан ничектер мин үзем пешергән юк. Хатын өйрәнеп, үзе кызыксынып, бәлеш тапшырганы бар, пишмаклар, ниләр, вот андый әйберләр пешерәбез. Кызык әйме? Балалар тагын да камилрәк телне белсеннәр өчен, гореф-гадәтне белсеннәр өчен без атнага бер булса да шушы мәдәният йортына, безнең Мәскәүдәге Дома Садлаева дип әйтәбез инде, мәдәният үзәгенә йөрибез. Анда алар Радиф Яваев бию ансамбленең җитәкчесенә йөриләр, атнага бер бию ансамбленә. Һәм кече кыз шул буш арада татар теленә дә йөри. Илдар, менә син музыкаль гаиләдә тугансың, гел музыка белән үскәнсең, музыкаль белем алып, менә хәзерге заманада менә бу баян синең гомерендә нинди роль уйный? Мәскәүгә килгәч тә кайбер студентлар ничектер икенче өлкәгә китәләр, яшәргә кирәк, барысына да яшәргә акча кирәк. Баянда уйнау минем ипием дип әйтергә була инде. Минем төп кәсебем. Ул минем төп өлешемне, тормышымдагы төп өлешемне уйный. Мин баянда укытам, балаларга белем бирәм, һәм тагын театрда, оркестрда да уйныйм, солист оркестрның. Шуңа күрә мин аның белән гомер буе дигән шикелле бер юлдан барабыз инструмент белән. Син баян белән тугансың икән. Шулайдыр инде. Баян һәм гармон инструменты ул бит инде безнең совет вакытыннан бик популяр инструмент. Шуңа күрә элек һәрбер өйдә дә гармоннар, баяннар һәр гаиләдә булган. Шуңа күрә бүгенге көндә дә бу инструментыбыз яраткан халык инструменты күбрәк, анда күбрәк уйнасыннар иде. Балаларны музыка мәктәпләренә бирсеннәр иде, күбрәк кызыксынсыннар иде. Без аның өчен барлык көчләребезне куябыз, өйрәтергә тырышабыз, кызыксындырырга тырышабыз. Бу инструмент гаҗәеп киң, аның возможностьлары бик киң. Анда төрле көйләр дә уйнап була, төрле. Шуңа күрә балалар өйрәнсеннәр иде, халык гармоннан аерылмасын иде.
Кадерле тамашачылар, хәзерге вакытта без татар мәдәни үзәгенең сәнгать җитәкчесе Илдар Шихапов белән әңгәмә корырбыз. Илдар әфәнде, чынлап та бик матур үзәк эшләп килә, нәкъ Мәскәүнең үзәгендә дип әйтсәк тә дөрес булыр, миңа калса. Бик дөрес, нәкъ үзәгендә. Нәкъ үзәгендә, чынлап та бу барлык татарларны бит инде менә шулай бер йодрыкка туплап торучы үзәк. Дөрес, дөрес. Ничәнче елларда эшләп китте ул үзәк? Бераз тарихы белән таныштырып китсәгез иде. Тарихы белән әйткәндә, бу йортны төзегәннәр 1914 елда. Киләсе елга безнең 100 еллык булачак, юбилей булачак. Аны финансисты инде Бакуда яшәүче нефтепромышленник Асадулла булган инде. Ул дөрес үзе бу йортны эшләп бетергәнчә һәлак булган инде, вафат булып киткән, күрмәгәндә инде. 14 елда бу йортта ачканнар инде татарлар өчен, Мәскәү мөселманнары өчен мәктәп ачканнар иң элек. Аннан соң ул мәгариф йортына әйләнгән. Шунда булган яшьләр йорты, булган мәктәп, булган балалар йорты. Шуннан соң типография булган. Шушы типографияда инде 41 елга кадәр Муса Җәлилдә эшләгән. Ул метростройның типографиясы бердә булган. Ул шушы типографияда эшләгән. Аннан соң ул алып барган татар телләре, кружогы инде дибез русчалап әйткәндә, һәм язучылар группасы алып барган инде. Бу йортта 1917 елда бөтен Россия мөселманнарының съезды булып узган. Шуннан соң инде 41 елга кадәр бу йорт берилгән татарларга, мөселманнарга дибез инде. Күбесенчә ул вакытта Мәскәүдә татарлар яшәгәннәр. Шуннан татар йорты дибез инде әлегә кадәр. 3 елдан бирле бу Мәскәү татар автономиясе йорты. Шул автономия, татар милли мәдәни автономия каршында инде ТКЦ дибез инде русчалап әйткәндә мәдәният центры инде булып кала бу. Бирдә башлап 2-3 еллардан соң бер-ике генә үзешчән сәнгать түгәрәкләре бар иде, Чишмә, тагын берничә. Хәзер инде 20дән артык үзешчән сәнгать түгәрәкләре бар. Халык кайсылар биргә йөриләр, татар телен өйрәнер өчен, татар җырлары өчен. Шушындый безнең матур гына үзәгебез. Менә монысы иң мөһиме, чөнки алар барысы да җырлап, матур итеп үзләренең телләрен онытмыйча яшиләр. Бик дөрес дә татар теле бигрәк әһәмият бирәбез татар теленә. Менә бу билмә татар теле белмәсе, татар телен алып бара безнең 2 бер генә түгел, 2 укытучы, балалар күп кенә йөриләр, олылар да бик рәхәтләнеп йөриләр. Тырышабыз инде татар теле бетмәсен дип Мәскәүдә. Чөнки балалар бит кечерәк балалар, әниләре, әтиләре авыллардан инде килеп Мәскәүдә яшәп, алар үзләре дә русча сөйли башлыйлар инде основнда, кызганычка каршы да. Балалар шуның өчен әти-әниләре аларны менә ничек инде Мәскәүдә институтларга, университетларга кертәргә, татар телен өйрәтергә кирәкмесең дип сорау бирәләр. Бик дөрес сорау түгел ул. Әлбәттә, чөнки элек инде вообще балаларны врачлар әйтмешләр, 5 яшеннән кирәк балаларны 5-6 чит ил телләренә дә өйрәтергә. Шулай бер татар теле үз телебез бит инде. Татар телен белмичә ярамый. Илдар абай, хәерле көннәр, ничек хәлләрегез? Бик тә шәп. Мәскәүнең татар центрында уйнап, бейеп, күңел ачып йөрибез, Аллаһка шөкер. Илдар абай, мин беләм, сез Башкортстаннан. Башкортстанның
Мияке районынан булам туышым белән. Башкортстанда тугач, Мәскәүгә ничек эләктегез сез? Мәскәүгә 78 елда, 1900-дә Олимпиада алдыннан стройкага килдем, Олимпиада төзергә. По комсомольской путевке белән армиядан. Шулай торып калдым Мәскәүдә. Гомер буе сварщик булып эшләдем. Хәзер пенсияга чыккач, өйдә тик кенә ятып булмай, күңелсез. Шуңа күрә Татар центры миңа нык ярдәм итә. Килеп, күңел ачып, аралашып, ярлап, биеп, кайтып китәбез. Менә сез гомер буе сварщик булып эшләп, ничек соң гармун сезгә кулыңа эләкте? Гармун эләкте миңа әтием укытучы, үзе гомер буе гармунда уйнады. Мине дә кечкенәдән 5 яшьтән башлап өйрәтте гармун уйнарга. Ул гармун кулдан төшмәй инде ул. Бу гармун зур роль уйный минең тормышымда. Нинди генә күңелсез вакытлар була. Гармунны аласың да уйнап, җырлап алсаң, күңелләр икенчегә әйләнеп китә. Шатлык вакытларында да гармунны аласың кулга. Шулай булгач ул минең өчен яраткан дустым булай инде.